qaramay мәхәббәт хискә карый Яратуның гөнаһы юк Кайчан сөйсәң дә ярый Мәхәббәт ул сайлап тормый Улысында яшенәдә Мәхәббәт ул һәр гашигының Һәркемнең үзе яшенәдә Мәхәббәт ул һәр гашигының Һәркемнең үзе яшенәдә Карамый ул картлыгына Карамый яшьлегенә Мәхәббәтнең яше булмый Була күз яшегенә Мәхәббәт ул сайлап тормый Улысында яшенәдә Мәхәббәт ул һәр гашигының Һәркемнең үзе яшенәдә Мәхәббәт ул һәр гашигының Һәркемнең үзе яшенәдә Мәхәббәт сиңа ничә тулса да Килә бит ул, килә барыбер Килә кайчан булса да Мәхәббәт ул сайлап тормый Улысында яшенәдә Мәхәббәт ул һәр гашигының Һәркемнең үзе яшенәдә Мәхәббәт ул һәр гашигының Һәркемнең үзе яшенәдә Мәхәббәт ул сайлап тормый Улысында яшенәдә Мәхәббәт ул һәр гашигының Һәркемнең үзе яшенәдә Мәхәббәт ул һәр гашигының Һәркемнең үзе яшенәдә Мәхәббәт ул һәр гашигының Һәркемнең үзе яшенәдә Һәркемнең үзе яшенәдә